Мин Чистай районы Акбулат авылында медпунктта Нурия Бикбаева сезнең янда. Хәзерге вакытта менә әйтәләр, медпунктларда памперслар бирү буенча дарулар белән тәэмин итү алар вакытында кайтамы, ничегрәк ул хәлләр? Памперсларны безне Чистайдан барып алалар. Пункттан бирмибез без. Чистайдан барып алалар. Чистайдан барып алалар. Бу авылда шул авыру белән авыручылар бармы? Памперс кирәкле. Ничә кеше алар? 1-2 кеше бар. 1-2 кеше алар сездән исемлектә бар инде, бит. Бар. Һәм алар үзләре Чистайга барып алалар. Чистайга барып алалар. Бушлай биреләме? Бушлай бирелә. Айга бер тапкырмы, ничегрәк ул? Кварталга бер тапкыр. Кварталга. 3 айга бер тапкыр. 3 айга бер тапкыр. Күпме бирелә инде ул? Ул кешеләргә җитәрлек буламы соң ул? Булай җитәдиләр инде. Җитәдиләр. Җитәделәрме? Кой бер чакны була задержка бар инде. Сирәк-мирәк кенә була задержка. Әмма дарулар белән тәэмин итү ничегрәк сезнең монда? Дарулар белән яхшы. Нинди дарулар бар? Әйтәләр менә кайбер ниләрдә медпунктларда хәтта аналгин да юк дип. Сезнең нинди дарулар бар? Аналгин булмаса бит аналгин урынына хәзер яңа дарулар чыкты. Яңа дарулар. Әйдәге шул даруларда бармы сезнең күрсәтеп алыйк әле монда? Нинди дарулар? Күрсәтеп. Дарулар бар, Аллаһка шөкер, бөтен нәрсә бар. Шприцлар. Бөтен дарулар, шприцлар бар инде бит монда. Системалар да бар, бөтен нәрсә бар. Хезмәтегездән сез канәгатьме? Мәйе, канәгатем. Инде канәгатьсезлек урыннары юкмы? Әйтеп китегез барысында. Түкми-чәчми сөйләгез. Кемәнчә йөрәгегезне бушатыгыз. Бәлки ярдәм итәрләр районнан. Булай инде яхшы инде яхшы. Яхшы. Эшлибез инде, нишлисең, кая барасың? Эш көнегез. Әй, су юк. Ярты ставкага эшлим мин. 3 сәгать, эш вакытым. 3 сәгать. Кичкенә население эздиләр. Ничә монда, ничә кеше яши? 170. 170 кеше, хуҗалык күпме? Хуҗалык 80-гә якын. 80-гә якын хуҗалык. 3 сәгать һәр көн эшләргә тиешмесез? Һәр көн. Ял көн Ял көне ял итәм. ял көне ял итәсез. Субботада эшлисез инде 3 көн. Һәм инде ничә авылга бер медпункт? Бер авылга бер. Шушы авылга бер медпункт, бит, шушы авылга бер медпункт. Нинди хезмәтләр күрсәтәсез менә сезнең эшегез нәрсәдән гыйбарәт? Прием. Приемга барам. Приюткалар салам. Балаларны карыйм, беременналарны карыйм. Иләренә барам, чакырсалар, визитларга барам, йөрим. Төнне белән дә чакырырга мөмкиннәрме? Төннән дә чакырырга мөмкин. Сезнең янда гел телефон сүнмәгән инде, бит. Сотовый телефоннар. Авылда авырулар күпме менә? Нинди авырулар бар, әйтеп китсәгез? Авылда бит инде карт кешеләр күбрәк, шуның өчен авырулар күп. Карт кешеләр ничәле? Нинди чираларда? Гипертония, инде иң беренче, йөрәк, астматиклар бар. Әйе. Инсульт бар. Инсульт белән чирләүчеләр бар. Менә әле генә инсульт белән чирләүче абзый янына кирдегез. Аңа ничек ярдәм итәсез? Бу инде соңыннан операциядән соңмы инде бу? Юк, операция ясамадылар аны. Ятып чыкты, санаторийга барып кайтты. Әйе. Хәзер 3 айга бер кирип карыйм, жалобалар булмаса, үзе килмәсә, үзем барам. Йине кирип карыйм. Үзе килсә бит инде монда приемда. Ул йөри әле үзе, Аллаһка шөкер. Үзе йөри. Санаторийдан соң ингәнсә. Булай ятып авыручылар бармы соң, Нурия ханым? Бар. Аларга сез барырга тиешме? Караучылары бармы? Караучылары бар, баралар, чакырсалар барам инде. Чакырсалар барасыз. Булай Чакырмасалар 3 айга бер барып карап кайтам. Менә авылларда кан анализларын алмыйлар дип әйтәләр. Районга барырга кирәк, сездән ничек? Бездә шулай Чистайга барырга кирәк. Чистайга барырга кирәк. Тагын нинди проблема бар? Су юк. Су юк, канализация юк. Аны кертергә уйламыйлармы? Әгәр дә мин шушы авылда яшәсәм, авырмасам да, һәр көнне сезгә төшерәм. Менә монда шырпы кирде бит әле кулыма, Нурия. Шырпыны алыгыз әле, сыйпап кына булса да куйыгыз әле дип. Сезне күрү һәм сезнең белән сөйләшү бәхете кешене үзе үтерелтә. Мәңге шулай булып калагыз. Рәхмәт сезгә.